эта хаотичная застройка, она никому не нравится. Шәхси йортлары янында күп катлы торак калкып чыгар дип борчылганга, алар җәмәгать тыңлауларына җыела. Буш урыннар юк, җитәкчелеккә сораулары да, зорлары да җыелган. Барысы да шәхси торакка каралган җир участокларын берничә катлы йортлар төзү өчен икенче категориягә күчерүгә каршы. А у меня за забором будет многоэтажка. Более того, переводят 4 участка. Это сколько домов там построить? Үз йорты белән яшәүчеләрнең күңеленә шикне риэлторлар сала. Алар идән өйгә йөреп участокларны сатырга тәкъдим итә. Инде ризалашкан кешеләр дә бар икән. Йортларга тимәгән очракта да яңа төзелешкә мондагы инфраструктура чыдамаячак диләр. Застройщиклар киләләр дә, алар акча ясыйлар китәләр. Без калабыз шул проблем белән. 6, 7, 8 этажлы өйләр була. Безнең мәктәптә, икенче мәктәп безнең. Урын юк. Детский садта урын юк. Тротуарлар юк. Ливневка юк. Зачем здесь устраивать человейники? Монда булай да кеше күп яши. Мәктәптә 3нче сменадан көч хәл белән кытылдылар. Яңа мәктәп балалар бакчалары төзерлек урын юк монда. Бу җиргә кызыгуларын аңлыйбыз. Кибетләр бар, МФЦ, сырхаухана, аларга җайлы, кешеләр интегәчәк аннары. Үз йорты белән яшәргә, бакчада яшелчәсен үстерергә дип шәһәрдән китүчеләр хәзер аптырашта калган. Получается, от чего я убежал, к этому опять же приходит. Шәһәрдән качып кытылып булмый, авыл йорты белән яшим дип ераккарак китәсе дә килми. Балалар кечкенә, аларны мәктәпкә дә йөртергә уңайлы монда. Бик кулай урын иде, нишләргә булыр инде. Предлагают сносить дома, которые люди уже капитально строили. Халыкка еллар буе төзегән йортларны сүтәргә тәкъдим итәләр. Менә без йортыбызны 10 ел төзедек. Ник без бу участокны күп катлы төзелеш өчен бирергә тиеш әле? Отдавать свой участок. Күп катлы төзелеш башланса, бу созлыклы җирләр булганлыктан хәл тагын да катлауланачак диләр. Үй тормаячаганда, онда су хәзер безгә менәчәк. Теге кырдан алар ташылар, дүркен буе трактор ташыды җир. Кар, җир. Менә хәзер инде суна берне үзгәртер урынын. Бездә бакча калмаячак. Җитәкчелек халыкның гөзерләрен тыңлады. Әлегә төгәл карар юк, фикерләр исәпкә алынырга тиеш. Полностью ваше понимаем и поддерживаем. Без сезне аңлыйбыз, әмма мәсьәлә катлаулы. Хакимият җир участогы хуҗасына бу территорияны бер категориядән икенчесенә күчерүне рөхсәт итмәскә мөмкинме? Без закон буенча эш итәбез. Алардан гаризаны кабул итәргә тиешбез. Ә менә төзелешкә рөхсәт бирү монысы инде башка сорау. Килегез, төзегез дип чакырмыйбыз без. Кайбер төзелеш компанияләре рөхсәт ала алмаганга судка да бирәләр. На данном публичном слушании здесь населением были поставлены совершенно правильные вопросы. Җәмәгать тыңлауларында ителгән барлык сораулар да урынлы. Мәгариф учреждениялары тулы, юллар, инфраструктура күп кешегә исәпләнмәгән. Барлык бу мөрәҗәгатьләргә хакимият җавап бирергә тиеш. Аларны хәл итеп буламы, юкмы? Шуннан чыгып җирдән файдалану кагыйдәләрен үзгәртү яки үзгәртмәү мәсьәләсе каралачак. Отработки данных замечаний уже непосредственно совет муниципального района будет принимать решение. Җирләрнең категориясен үзгәртү мәсьәләсе буенча карарны бу атнада кабул итәргә тиешләр. Гөлнас Сайфетдинова, Сирина Сахапова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.